Benim ismim Arshak Altunyan. Мен Грузияда тудым. Үзем әрмен буларак 6 яшь булгач күчеп кайттык Татарстанга, Биектау районунан Дыбяз авылында турдым. Шунда яшәп, дуслар белән, классташлар белән аралашып, татар телен өйрәндем. И хәзерге көндә ул татар теле миңа бик тә кирәк. Чөнки Татарстанда яши торган кешеләргә һәрбер кешегә кирәк. Татарстанда гына түгел, кая яшәсәң, шул телне белергә кирәк. Мин шулай дип уйлыйм. Татарча сөйләшим генә, җырлыйм да, татар халык җырларын җырлыйм, чөнки мин татар музыкаль көллиятендә укыдым, бетердем. Татар халык бүлеген. Татарча да җырлыйм, әрмәнчә дә җырлыйм, русча да җырлыйм. Татар халык җыры "Син сазыңны уйнадың". Моңланып ай нурларыңда, син сазыңны уйнадың. Нинди кыллар ширде бәгърем, ул матур яшь кулларың. Бакчаның бер почмагында мин утырдым, тыңладым да мин ирексез яшьлегемне уйладым мин яшьлегемне, син сазыңны уйнадың.